Assalamu alaikum muhterem millettəşlərimiz. Bütün dünyaya sivilib yaşaучы халкыбыз тормышында булган яңалыклар һәм вакыйгалар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз бүгенге чыгарылышта. Шыгырдан авылында милли тәрбия. Тип юнәлешендә без әзерлибез. Менә имам хатиблар һәм шушы ислам дине нигезен өйрәтүче мөгаллимнәрне. 40 ел алдынгылар рәтендә Ульяновск өлкәсе Кузоватова районыннан Илмаз Сиддиков. Яш вакыттан инде эшкә бирелеп эшләп үскән. Яш вакытта без чигендер кырларында эчәр гектар матикле идек чигендер. Хәтер нәсел тарихын белү өчен кирәк. Магнитогорскидан Әлфия Ибраһимова. Шундый авыр заманлар булды бит. Халык тырышты яшәргә. Без алардан үрнәк алырга тиеш. Мәскәүдә борынгы чистай яңарыш дигән күргәзмә ачылды. Россия президентінің грантын өтіп, әманы матүйтіп тұрмыш қашырдық. Ол бұлса біздің Чистай шәһәрінде. Тапшыруыбыз ақырында тарихи ватан сәхифәсе. Чуашстанның Шыгырдан авылы татар дөньясында иң зур авылларның берсе. 7 мәчетле, мәдрәсәле салада халык саны елдан-ел арта. Бүген Шыгырданда 6000-нән артык кеше яши. Безне әлеге авылның милли мәгарифе кызыксындырды. Дөрес дөньяви мәктәптә татар теле укытыла. Шул ук вакытта мәдрәсәдә дини белем бирүдә көчле бара. Айзат Шаймарданов мәдрәсәгә юл тотты. Намазның өчендә Коръән укуда бар, намазның өчендә зикр кылуда бар, намазның өчендә садака бирүдә бар диләр, намазның өчендә истифарда бар диләр. Бу фикх, ислам хукукы дәресе. Әлеге фән шул кадәр нечкә мәсьәләләрне өйрәнә ки, шәкертләр барысында тәфсилләп теркәп бара. Нигә без Коръән укыдык юкмы? Шәкертләр арасында җитлеккән, тәҗрибәле кешеләр күп. Алар монда читтән торып белем ала. Рауилә Хакимова белән Зөлфира Галиева Чуашстанның Козловка районы Кармыш авылыннан килеп белем алалар. Әлеге авыл Казанга күпкә якынрак булуына карамастан, Шыгырданны сайлаганнар. Рауилә ханым үзе 33 ел мәктәптә укытканнан соң дини белем алырга теләгән. Шыгырданга алар 3 атнага белем истәргә килгән. 1 марттан 18 мартка кадәр безнең сессия. Шул арада бер килгәч без монда яшибез. Безгә бүтән тудырылган бүтән нәрсә бар инде. Яшәү рәвешләре дә бар, ашатулар да бар. Бүтән нәрсә бар. Нәрсә кирәк, шуны мәсәлән мәдрәсәдә булмаса, хәзрәтләр тавып бирәләр, өйләреннән дә алып килеп бирәләр. Бик әйбәт. Без бик канәгать. Без шул гарәп хәрефләрен өйрәнеп, гарәпчә укырга өйрәнергә килдек инде. Хәфтияк Шәрифтән өйрәнәбез әйе. Без инде авылда әзрәк мөгаллим килеп укыткач, бераз укырга хәрефләр өйрәнгәч, безнең авылның егетләре өйрәнеп кайткачны безгә тәкъдим иттеләр. Бик матур мәдрәсә шулай бар дип, пансионатта торып була дип. Менә без уйладык та Рауилә белән килергә булдык. Аллаһ Раббыбыз каршысында менә киңлегебез белән чиста икән. Шул вакытта тышкы кыяфәтебез белән дә инде чиста булып, ул да булса киемнәребезне дә инде матур киенеп намазларыбызны укыйбыз. Бу акыйда, ягъни дини ишану дәресе. Исламда бер Аллаһлык принцибын саклауны өйрәтәләр. Моннан тыш татар тарихында, татар телендә һәм әлбәттә гарәп телен укыталар. Таләпләр зур. Әлхәмдүлилләһ, инде төрлечә була, но безгә әлегә бераз җиңелрәк кебек. Әлхәмдүлилләһ. Кайсы дәресләр авыррак? Араб теле, гарәп теле. Авыррак тоела. Әле Коръән аятларын өйрәнә башладык. Безгә шул авыррак инде әлегә. Читтән торып уку елга 2 тапкыр оештырыла. Шулай ук кичке укулар бар. Биредә барлыгы 9 мөгаллим белем бирә. Биредә утыручылар укуларын тәмамлагач, имам һәм мөгаллим булып эшли алачак. Шушы еллар эчендә безнең мәдрәсәдән 120дән артык имам хатип, мөгаллимнәр чыгарылган. Һәм менә бүгенге көндә мәдрәсәбездә шунсы шатлыклы. Инде соңгы елларда менә укучыларның саны бигрәк тә артты. Менә безнең 3-4 курсларда 9-ар шәкерт булса инде менә 20-21 уку елында 39 кеше инде укырга килде. Һәм 21-22 уку елында 23 кеше укырга килде. Шулай итеп бүгенге көндә мәдрәсәдә 79 кеше гыйлем ала.
Чуашстанның Шыгырдан авылы чын мәгънәсендә ислам мәркәзе, 7 мәчетле, мәдрәсәле, мәхәлләле җирлек. Шулай авылда якшәмбе мәктәпләре дә эшләп килә. Шыгырданда Гөлстан мәдрәсәсе 2007 елда оешкан. Бина яңартылган булуына карамастан, хәзер Чуашстан мөфтияте яңасын төзергә ниятли. Укыту мөмкинлекләре белән барысында бер вакытка туплый алмаганга күрә без шәкертләребезне дә 2 этапта укытабыз. Беренче, икенче курс килеп укый, алар тәмамлаганнан соң 3-нче, 4-нче курслар укый. Бүгенге көндә безнең мәдрәсәнең киңәюенә ихтияҗыбыз бар. Бу өлешкә килгән вакытыбызда, Аллага шөкер, без авылыбызның уртасында яңа мәдрәсә бинасы булдырырга дип шундый теләктә җир алынды. Тотрыклылык сакланса, мәдрәсә бинасына киләсе елда алынырга җыеналар. Бирсен Ходай. Айзар Шаймарданов, Татарлар, Чуашстан Республикасы, Шыгырдан авылы. Аның 40 елдан артык хезмәт стажы бар. Шул вакыт аралыгында ул артта калган хуҗалыкларны, банкротлыкка чыккан предприятиеләрне алып, аларны алдынгылар рәтенә күтәрә, еллар буе эш эзләгән кешеләрне эшли итә. Сүзебез Татарстанның Чүпрәле районында туган, бүгенге көндә Ульяновск өлкәсенең Кузоватово районы ашлык кабул итү комбинаты директоры Илмаз Ситтиков турында. Аның эшчәнлеге белән Рамис Сафин да танышты. Язмыш аны хезмәт эшчәнлегендә генә түгел, шәхси тормышында да бик күп сыный. Өйләнешеп матур гына яшәгәндә 33 яшьлек хатыны Алсу бер баласын калдырып үлеп китә. Әнисеннән 11 яшьтә калган Әлфия бүген үз клиникасын ачып, балалар табибы булып эшли. Моннан күп еллар элек әнисе вафат булганнан соң, әтисенең кабат өйләнү көннәрен әлдә хәтерли. Әти үләнде, Розаны мәрхүмгә мен аны әргә сразу әйттем беренче көннән. Мин хәзердән дидем. Мин хәзердән sıradım, все время sıradım, что benim burada или иптәш, или братишка, или сестренка. Elhamdülillah хәзердән ишетте мине, булды минем дә, и братишкам да, сестренкам да. Тормыш дәвам итә. Илмаз икенче хатыны Роза белән никахлаша. 2 балалары туа, ләкин язмыш Илмазны кабат сынау алдында калдыра. Роза автомобиль һәлакәтендә эләгеп вафат була. Эш буенча бер Ходаем миңа күп ярдәм бирде. Гомер буе вакыт банкротный хозяйстволар аларга туры килде. Вот тормыш буенча шулай булды. Югалтулар булды. Дусларым янымда иде. Икенченде үзең беләсез, да, мотивация бар. Балаларны үстерергә кирәк. Мин әти кеше, как же по-другому? Илмаз үзе әйткәнчә, шул авыр вакытларда аңа беренче терәк туганнары һәм дуслары була. Шуларның берсе балачак дусты Мәүлетдин. Яшь чакта ук инде мәктәп елларында ук, элек бит инде совет мәктәпләрендә шулай иде. Яшьтән ук без инде уйлыйдык, агроном булабыз. Инде дә бер специалист булабыз, Алла теләсә, председательләр, директорлар булабыз дип шулай хыяллана идек. Илмаз үзенең хыялына турылыклы булып калды. Әлхәмдүлилләх шөкер, ул үзенең тормыш юлында председатель колхозында булып эшләде, бик әйбәт эшләде. Моннан 60 ел элек Чүпрәле районы Татар Шатырашаны авылында туган Илмазның ул чакта кайчандыр еллар узгач, кем әйтмешли, күз күрмәгән, кулак ишетмәгән Кузоватово якларына килеп, шунда хезмәт итәрмен дип уйна да килмәгәндер. Яшь улыгая барган сайын туган яклар тагын да сагындыра икән ди Илмаз. Безнең Шатыршан авылы матур авыл. Безнең урманнар якында елгабыз бар. Монда тоже матур. Туган җирләр барыбер искә төшә. Без кайткалыбыз авылганда мәчет кәкрәбез. Анда хәзер зур төзелешләр булды. Илмазның гаиләсе Әмәр абый, әтәсе иде, әнәсе Миңнур апа тәртипле матур семьяда үсте. Тырыш егет, шул тырышлыгы аркылы бу тормышны зиңеп чыгып, институтта укып бетереп, җитәкче урыннарда, Ульяновск облысларда бөтенчә эшләде. Армиядә хезмәт итеп кайткач, башта Тәтеш авыл хуҗалыгы техникумын, аннары Ульяновскида институт тәмамлаган Илмазны агроном итеп куялар. Берничә елдан аны колхоз рәисе итеп сайлыйлар. Артта сирелгән хуҗалыкларны берничә ел эчендә ул алдынгылар рәтенә чыгара. Яшь вакыттан ук инде эшкә бирелеп эшләп үскән. Яшь вакытта без әти-әни тирлек күп тота иде. Без чигендер кырларында 3 гектар матикле идек чигендер. Шуңа күрә без авыл хуҗалыгына килгәч, институттан соң мин халык белән бер төрле сүз таптым. Шуңа күрә халык белән бергә уважительно булып менә эшләдек.
Шуңа күрә халык мине каршылады. Бергә яхшы урожайлар без ала башладык. Беренче урыннар алдык. Берничә ел элек аны Казаннан Радис Гыйлванов Кузоватов районында берничә елдан бeri ташланды хәлдә яткан элеваторга директор вазифасын алып баруын сорый. Зур тормыш һәм хезмәт тәҗрибәсе булган уста оештыручы, таләпчән җитәкче Илмас 2 ел эчендә элеваторны эшләтеп җибәрә. 70 кешегә яңа эш урыннары булдырыла. Тимер юл җибәрдек. 5 төрле сушилкалар куйдык. Хәзер әле тоже бик күп эшләребез бар. Вместе учились в одном вузе, в нашей сельхозакадемии в Ульяновской. Этот человек, хотя ему в этом году исполняется 60 лет, но я думаю, что он по сей день, как студент, все изучает, все касается, в каждую, как говорится, щель лезет и с тонкой силит, с пониманием дела. Әйткән сүзендә нык торучы кешеләргә ярдәмчел, игътибарлы җитәкче тиз арада коллективта абруй казана. Тимер юл газ чикерткәннән соң киләчәктә көнбагыбыз белән бергә иген белән дә хәзерләнергә планнарыбыз бар. Арыш, бодай. Арыш, бодай, арпа. Шулай шундый планнар. Планнар зурдан, эшләргә дә теләк бар. Кем әйтмешли, теләк булса, беләк карышмый бит ул. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар. Hürmetli тамашачылар, siz Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Хәтер нәсел тарихын белү өчен кирәк. Магнитогорскидан Әлфия Ибраһимова. Шундый авыр заманлар булды бит. Халык тырышты яшәргә. Без алардан үрнәк алырга тиеш. Мәскәүдә борынгы чистай яңарыш дигән күргәзмә ачылды. Россия президентының грантын үтеп, һәм аны матур тормыш кашырдык. Ул булса безнең Чистай шәһәрендә. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Бер гаилә тарихында халыкның бөтен үткәне чагыла. Хәтер рухи яки матди ул киләчәк буын өчен, алар нәсел тарихын белсен өчен кирәк ди киләсе видеоязмабыз герое. Әлфия Ибраһимова кадерләп саклаган әби бабайларының әйберләре белән безнең хәбәрчебез дә кызыксынды. Бу сандыкның хуҗасы Рәшидә әби Мустафина гасырга якын элек Магнитогорскига килен булып төшкәч, Татарстаннан алып килгән ул. Нәселнең кыйммәтле әйберләре генә түгел бу сандыкта, татарның үткәне, гореф-гадәтләр хазинәсе дә. Аның белән безне сандык хуҗасының кызы Әлфия Ибраһимова таныштыра. Бу менә әбинең үзе үстереп, станоктан ясаган тукама. Ул аны андан менә сөлгеләр дә ясаган. Менә бу сөлгегә инде 100дән артык ел. Ашаулыклар, намазлыклар, сөлгеләр, җитемне үстереп, аннан тукыма да, буяулар да ясаган дип хәтерли Әсмәбик әби турында Әлфия ханым. Әби безнең Кукмара районындан Ильязда туып үскән, нигә тормышка чыккан буҗи астына. Буҗи астына. Дә шул буҗи астында инде уларны барсында эшләгән. Үзләре үстергәннәр барсы, үзләре эшләгәннәр. Менә киемгә хәтле, менә шундый әби үзенең улы улына 18 яшьлек малайны менә бу күлмәге, менә шул сандыкның да инде без саклыйбыз. Хәтер булып. Инде әни саклаган, мин дә саклыйм балаларга, балаларның балаларына күрсәтәсе килә. Без бик Татарстандан бик ерак торабыз. Уралда. Барбыр без үзебезнең тамырларны югалтмыйбыз. Югалтасы да килми, саклыйбыз. Бу нәсел хәтере дә, татар тарихы да. Әсмәбик әбие Бөек Ватан сугышы елларында тылда да хезмәт кылган, балаларын да саклаган, Суслонгер бистәсендәге хәрби лагерь аша узарга туры килгән ирен дә ачлыктан коткарып калган. Әби инде авылдан үзе майлар хәзерләп, ипиләр хәзерләп, шул лагерьгә бабай янына 8 мәртәбә бардым дип сөйләгән. Сухарилар хәзерләп, шул инде бабайны коткарган, ашатып, шулай тәрбияләп. Бабай әйткән инде, әбиегез генә мине саклады ди. Аңа гына бик зур рәхмәт. Шиһабеддин бабасына Суслонгер газапларын, Бөек Ватан сугышы тәмамган, Япон сугышында үтеп, исән-сау кайтып, үз җирендә гомер итәргә насыйп була. Бу инде минем икенче бабайным. Хисматулла улы Галиәскәр бабай. Ул инде Пучинка авылындан, Апастовский райондан үзе. Репрессированный. Белемле, эшлекле Галиәскәр бабасының язмышы тагын да фаҗигале булган. Гаиләсе белән туган ягыннан Магниткага сөрелгән.
Биредә ашлыктан, солкыннан, авырулардан хатыны, кичкенә 6 баласы үлгән. Ачып карадым трудовой книжкасын. Карасам, монда гарәпчә язылган. И ниде трудовойда 35-нче елганы принят, актыгы язуы, или беренче уволен ввиду смерти дип ике язу бар. Исән калган улы Искәндәр берничә ел Тойстер җитәкчелегенә әтисен аклау үтенече белән мөрәҗәгать иткән. И только 91 елында репетирован дип справка бирделәр әтигә. Фотосурәтеннән тыш тагын бер әйбер Галиәскәр бабасының истәлеге буларак кадерләп саклана. Бу авылдан килгән, Пущинка авылдан, Апас районындан килгән әйберләре. Әтиселәр инде минем әтидән диде бу әйберләр. Әтинеке дип. 200 ел на починна бу савытларга. Ишекаларына шуны кочырып алып килгәннәр. Бу инде безнең загадка. Бу савытны Мустафиннар узган гасырның 30-нчы елларына кадәр Татарстандагы тормышларының бер өлеше буларак саклаган. Әти инде прям җылы инде шулай карыйдыр. Туган җирдән әти-әнисе белән куылганда Искәндәргә 8 яшь була. Уралда үсеп буйга җиткәч, Трой шәһәрендә педагогия училищесында укый һәм Нагайбакта балалар йорты тәрбиячесе булып эшләгән. 1941 елның 16 июнендә аны армиягә алалар. Әтиздән фронтка китә. Яраланганнан соң 1943 елда Магнитогорскка кайта һәм сөт заводында 40 ел эшләп лаеклы ялга чыккан. Ул әйтә инде сезнең әниегез рәхмәт. Ул шундый менә тыныч булгачтын и әти дә тынычта инде яшәгәндән пенсиядә 20 ел яшәде әти. Син татар хатын-кыз булган безнең. И безне дә шуңа өйрәтте. Узак еллар тимер юлда хезмәт куйган Әлфия апаның әнисе. Балалары югары белем алсыннар, туган телне дә онытмасыннар өчен бар тырышлыкларын сала Мустафиннар. Әлфия Искәндәр кызы Магнитогорскида туып үскән. Узак еллар шәһәр мәктәпләренең берсендә рус теле һәм әдәбиятын укыта. Татар телен яхшы белүе тарихи ватан белән балачактан тыгыз элемтә нәтиҗәсе ди ул. Безнең татар халыгы бик нык халык. Алар бик акыллы, бик тырыш. Алар үзләрен саклый белгәннәр. Алар үзләренең иманларын саклаганнар. Безнең Магнитка нихәтле муллалар кулып килгән. Шундый авыр заманлар булды бит. Тырышты халык. Халык тырышты яшәргә. Без алардан үрнәк алырга тиеш. И без алар белән горурланабыз. Без аларны хәтерләдә калдырырга тиеш. И балаларга алар турында сөйләшергә тиеш. Что балалар белсен, что безнең шундый тамырлар. Магнитогорстан Гөлдар Хафизова, татарлар. Татарстан җәүһәрләре рәссамнар иҗатында. Мәскәүнең милләтләр йортында Чистай шәһәре күренешләре белән танышырга була иде. 14 көн дәвамында рәссамнар дистәләгән картиналарда Чистай шәһәренең урамнарын, йортларын төшерделәр. Нәтиҗәдә борынгы Чистай яңарыш дигән күргәзмә барлыкка килде. Тулырак алдагы видео язмада. Урамда бик салкын булуы шуңа күрә рәссамнарның куллары шуына да карамастан мондый пленерлар бик нәтиҗәле. Саф һавада, табигый яктылык астында искиткеч иҗат эшләре туа. Табигать ясаган бөтен төсләрне сурәтләп бетерерлек түгел. Чистайда узган пленерда 50-гә якын рәссам катнаша. Борынгы кала сәүдәгәрләр шәһәре иҗатчыларны сокландырган, аның йортларын, урамнарын кәгазьгә төшергәннәр. Целью наших художников было то, чтобы показать красоту старинных деревень Татарстана, особенно вот Чистополя. Художники, в общем, показали и свое мастерство, и свое видение старинного города. Если вы пройдетесь, посмотрите, вот, да, то каждая работа, она своеобразная. Есть по стилю, по направлению, в общем-то, по мастерству художников, поэтому они все разные. Пленер өчен юкка гына нәкъ менә Чистайны сайламаганнар, шәһәрдә төзелешләр көтелә. Рәссамнар аны хәзерге хәлдә тарихта калдырырга булган. Борынгы Чистай яңарыш дигән күргәзмә оештыру идеясе дә шуннан туа. Биредә 60 иҗат эше тәкъдим ителгән. Россия президентының грантын үтеп, һәм аны матур тормышка ашырдык. Ул булса безнең Чистай шәһәрендә. Чистай дигәч безнең
күз алдына килеп баса, безнең бер атлы үткән анда җиде безнең пленер симпозиумыбыз. Анда без инде һәрбер Россиянең шәһәрләреннән җыелган рәссамнар, Кырымнан килгән рәссамнар берләшеп, матур иттереп иҗат иттек. Һәм шуннан да бу әсәрләр безнең сәнгать сандыгыбызга урын алыр дигән фикеребез бик дөрес. Чөнки без бер-беребездән тагын да өйрәнеп, тагын да камилләшеп, шундый матур. Рәссамнар Чистайда 2 атна эшли, төрле урыннарда һава торышының нинди булуына карамастан рәсем ясыйлар. Алар өчен махсус экскурсияда оештырганнар рәссамнар борынгы шәһәренең тарихы белән таныша. Не только дома, но и места. Например, такие, знаете, под Чистополем есть Джукитау, замечательное место с замечательной древней историей. Потом есть, конечно, вот река Кама, по которой мы прокатились и прокатили художников. Они посмотрели вот ширину Камы, они увидели, какие особенности есть не только в самом Чистополе, но вот в окрестностях Чистополя. Рәссам Бато Дугаржапов Россиянең иң танылган импрессионистларының берсе. Аның төп мәйдан сурәтләнгән язгы шәһәр пейзажы 9 май дип атала. Иҗатчыны әлеге тема аеруча илһамландыра. Там же приезжали писатели во время войны. Это наложило отпечаток такой своеобразный на сам Чистополь. И вот сквозь эту призму, да, по-другому на все смотришь. Тот же проспект Карла Маркса в Чистополе, когда смотришь, и внизу река там огромная расстилается, как у всех русских городов, здорово становится. Рәссамнар төркеме киләчәктә Чистайга кабат килергә планлаштыра. Тик тема инде башка булачак. Торгызылган шәһәрне сурәтләргә ниятлиләр. Илвира Хөснетдинова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Алтын Урдада чуалыш чыры башлангач, тәхеткә төрле диндәге җитәкчеләр килергә тырыша. Шул вакытта Жүшик улысының төп дине булган ислам диненең хәле бер чуга сала башлый. Игътибарыгызга Тарихи ватан сәхифәсе. 1359 елда Бәрдибәк Көлпәк тарафыннан үтерелгәннән соң Алтын Урдада канунлы хан булмый. Мамай Көлпәгә каршы сугыш башлый. 1361 елда Сарай ханы хакимлеген танымыйча Мамай Габдуллахны хан итеп игълан итә. Дәүләттә 2 хакимият барлыкка килә. Хан тәхетенә башка дәгъвачылар Габдуллахны хан итеп танымый. Алтын Урдада бөек чуалыш дәвре, ватандашлар сугышы башлана. Көнбатыш илләре белән мөнәсәбәтләрне яхшыртырга теләп, Мамай Ауропа илләре белән араларны якынайта. Баштарак Мамай Мәскәүне яклый, митрополит Алексий белән килешү төзи. Мәскәү кенәзе булачак Дмитрий Донскойга ярлык биреп, аны бөек кенәз итеп билгели. 1374 елда Мамай Дмитрийдан ярлыкны кире ала һәм низаг башланып китә. 1377 елда Чингисхан нәселеннән чыккан тәхет мирасчысы Туктамыш Аксак Тимер ярдәмендә илдә канунлы хакимият урнаштыру өчен Мамайга каршы сугыш башлый. Сугышта рус кенәзлекләре дә катнаша. 1380 елда Туктамыш бөтен Алтын Урда илен үз хакимияте астына ала. Идара итүче рух һәм кланнар арасында да каршылыклар көчле була. Алтын Урданың таркалуы 1395-96 елларда Аксак Тимер явыннан соң башланган. Мәдәни-икътисади тормыш зәгыйфләнә. Ханнар ярдәмендә үсеш алган ислам дине дә яклаусыз кала башлый. Айруча Болгар дәүләтенең хәле авырая. Рус елга юлбасарлары Болгар шәһәрләрен талыйлар. Рус кенәзләре Урта Иделгә яу белән киләләр. Олы кенәз Василий II воеводасы Федор Пёстрый 1431 елны Болгарга зур яу белән килеп, шәһәрне талап җимереп китә. Шуннан соң инде Болгар бер кайчан да тернәкләнеп китә алмый. Айруча куәт алган рус дәүләте таркалып беткән Алтын Урда дәүләтенә яу белән христиан динен көчләп кертә башлый. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без һәр вакытта сезнең белән элемтәдә, исән имин булырга язсын. Хушыгыз.